Чираттагы кытлау сәламен без Ульяновск өлкәсе, Николаевка районы Никулино станциясеннән алдык. Рахматуллиннар гаиләсендә бердән 2 бәйрәм. 15 ноябрь көнне кызлары Алия Рөстәмовна Рахматуллинага 10 яшь тула. 9 ноябрь көнне яраткан уллары Камил Рөстәмович Рахматуллинга 8 яшь тулган. Алтындай балаларын матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан әтиләре Рөстәм Идрисович, әниләре Әлфия Мунировна, бабалары Идрис Исмаилович котлап, иң изге теләкләрен ирештерәләр. Бары 2 ел арагыз белән тормышыгызны ямьләндереп, берничә көн аерма белән бер айда туган көннәрегезне каршылап, бәхетебез булып туган идегез. Тыйып та өлгермәдек. Алиюшкабыз инде беренче җитди юбилейын каршылый, аңа 10 яшь тула. Камилебызга 8. Кай ара куянчыкларыбыз вакыт узгандыр. Икегез дә бүгенге көндә шөкер тик шатландырып яшисез. Мәктәптә тырышып укып, йөзебезгә кызыллык китермәскә тырышасыз. Әйдә дә сез барыбызга карата да бик михрибанлы, мәрхәмәтле балалар булып яшисез. Икегез дә сез шат, ачык күңелле балалар. Шуңа дадыр инде икегезнең дә дусларыгыз күп. Бу алда да шулай булсын. Өлкәнәйгәч тә сынатмагыз. Иң мөһиме үзегезнең безгә бик кадерле булуыгызны онытмагыз. Җир шарында сездән дә якынрак кешеләр безнең өчен берәү дә юк. Раббым сезнең барыр юлыгыздан начар кешеләр очрамасын. Бәла хәсрәтләр, кайгылар сезне уратып узсын. Алдыгызда куйган бар хыял максатларыгызга да ирешергә тырышыгыз. Белегез, сез бәхет өчен туган балалар. Бер заттан да курыкмагыз. Без һәрчак сезнең янәшәгездә булып, кирәккәч ярдәм кулы сузачакбыз. Балаларым үсеп килә. Алиягә 10 тула. Артыннан җитием дип Камилга 8 була. Әти-әнисенә шатлык, якыннарга сөенеш. Балаларым, көтмәсен ул язмышларда көенеш. Күңелләрне һаман бизәк, бик матурла көләсез. Сезне безнең яратканны әйтмәсәк тә беләсез. Иң кадерле, иң тәүфыклы, иң ягымлы балабыз. Иманлы булып үсәргә сезгә теләп калабыз. Кадерле Алия һәм Камил, матур туган көннәрегез котлы булсын. Алда да бәхетле булып яшәргә сезгә насыйплар кылсын. Yıllar uzak varam yanlarına balam, sen bulmasan işleride. Sen benim bakadım, safşiksiz suyum, sana bulak itten. Sen tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin Sihirledi ömürge, sen tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Birinci sözlerin, şımırtay gözlerin, İslerimde, bugünde Kileli karşıma, yılmayıp hem gülüp, kullarını tutup. Sen tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Sen tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin tavışın,
Kıştı җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың Сихрләде гомергә Син тугач та балам Сине кулга алам Бар кайгылар кышты